Республикабыз мәктәпләрендә балаларны тукландыру буенча тикшерүләр дәвам итә. Белем ошакларында балаларны тиешле нормалар буенча ашатырга тиешләр. Ризыкның кайнар һәм туклыклы булуы мөһим. Әйтик, Мамадыш районының мәктәпләрендә бу кагыйдәләр үтәләме? Балалар ризыктан канәгатьме? Районның Түбән Ушма авылыннан безнең репортаж. Иртәнге ашны балалар бик тәмле башлый. Менюда барысы да алар яраткан ризыклар. Без килгән көнне укучылар карабыдай боткасы, тавык ите, кәбестә салаты һәм лимонлы чәй белән сыйландылар. Монда бик тәмле шаталар. Һәм миңа монда ашашыган. Нәрсәне бигрәк яратып ашыйсың? Гречка белән итинде. Тик бу гына да түгел. Балалар көнгә 2 тапкыр ашыйлар. Беренчесе берничә ризыктан тора, икенче тапкыр өстәлдә аларны җиләк, җимеш яки камыр ризыклары һәм чәй көтә. Ашханәдә меню 2 атна саен кабатлана. Ресторан ашларын хәтерләткән меню хәзер Түбән Ушма укучылары өчен гадәти хәл. Сүз уңаеннан ул уку йортында барлык балалар өчен дә бер үк. Ел башында әти-әниләр җыелышыннан соң шундый карар кабул ителә. Директор Илшат Шайдуллинның тәкъдимен барлык ата-аналар да хуплый. Все дети кушали одинаково, и чтобы не было никаких разногласий, на общем родительском собрании мы это обговорили. Барлык балалар да бер төрле тукланырга тиеш. Ата-аналарның гомуми җыелышында без бу мәсьәлә буенча фикер алыштык. Беренче 11 сыйныф укучылары бер төрле туклансыннар дип тавыш бирделәр. Шуннан чыгып бюджетны да билгеләдек. Бер көндә бала мәктәптә 51 сум һәм 85 тиенгә ашый. Бер балага ата-ана түләве 34 сум. Әгәр гаилә күп балалы икән, шартлар үзгәрә. 3 бала булган чиракта 29 сум, 4 яки аннан да күбрәк булса, сумма бер кешегә нибары 19 сумга тәшкил итә. Ашханәдә туклану өчен урта һәм өлкән звенода укучылар өчен түлиләр. Ашханәгә барлыгы 86 укучы йөри. Аларга 2 персонал, өлкән пешекче һәм аның ярдәмчесе хезмәт күрсәтә. Эш иртәдән үк башлана. Алай рәхмәтләр әйтәләр. Рәхмәтләр әйтәләр. Апа, запеканканы пешерегезәр, шуны пешерегезәр, кыймак пешерегезәр бүген дип әйтәләр. Аларны тыңларга тырышам, аларның теләкләрен үтәргә тырышам. Гомумән алганда, балалар мәктәптә тәкъдим ителгән ризыклардан бик канәгать. Шулпан Амири, Гөлинә Гыйльмуллина, Фаиш Шәйхетдинов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.